Көзле күңел күзгісі. Көзле фикір езағына сөз ашқышы. Жанлы сөйлем, ихлас аралашу, көзге көз қарашып тапшыруында. Ей тұрмыш, қой бір вақыт ярсыйбыз, юк қына проблеманы зор көрәбіз, юк қына ауыртынуларны ай, біттім бұғай дейбіз, уфтанабыз, шашынабыз барлықтан қой бір вақыт. Һәм инде шул қадәрле борчылулардан дулкынланабыз. Шул вакытта психологлар әйтәләр, үрнәк ал син диңгездән. Шашына да, ташына да дулкыннары кире кайта да тынычлана. Әнә шул тынычланган вакытта барысын да кире куеп урыннарына бастырып чыгасың диләр. Бу дөрестән дә. Әйе, кемгәдер диңгез кирәктер, ә миңа шәхсән кеше кирәк. Кешеләр арасында шундый кешеләр була. Шашынган чакларында, ярсынган чакларындагы булган проблемаларында шук кенә икән ул. Менә нинди кешеләр бар икән. Барысыннан да чыгу юллары үзеңнән тора икән. Үзеңнең дәрәҗәле булуыңда, үзеңнең үсешләреңдә, көнкүрешләреңдә. Ник булай башладым? Туган тел дулкыннарына киләндек. Күзгә күз карашып тапшыруын әзерләп алып баручы Зифа Нагаева сезне башта моң шишмәсенә керергә чакыра. Безнең бүген күрешүләр бер вакыт кына, кунакларга йөрешүләр бер вакыт кына. Гомердә бүген яшик бер вакыт кына. Матур яшик белеп яшик бер вакыт кына. Язмышларга язган вакыт бер вакыт кына. Бер вакыт кына. Зәңгәр экраннарда, туган тел дулкыннарында әледән-әле соңгы вакытта пәйда була килде Радик Гыймазетдинов. Бер яклап карыйм, икенче яклап карыйм. Ник соң? Ник булай? Шундый үзенчәлекле, моңлы, матур гына тавыш. Менә нидер эшләп торган җирдән куеп аш-су бүлмәсендәме? Никтер экран үзенә тарта да тыңлыйсы килә бу кешене. Һәм зур теләгем барлыкка килде. Тапшырырга чакырып, кунак итмәктә. Алай гына да түгел, сөйләшә, аңлаша, аның кызларының да искиткеч моңлы, тавышлы икәннәрен белеп, һәм инде соңгы вакытта әти кызлары дигән җырга сулыш өреп, без алар белән вәгъдәләшеп, бүген биредә күрешү минутлары кичерәбез. Илештә бик күпләр инде республика күләмендә дә белә торганнардыр Радик Гыймазетдиновны, чөнки ул үзенең 25 ел дәврдә гомерен хирургиягә биреп, медицина университетын тамамлап, яраткан һөнәрендә кешелеккә хезмәт итеп, аннары артабан стоматология бүлекчәсен ачып, ул бәлки бүлекчә генә дип әйтеп булмыйдыр, бүгенге көнне тормыш иптәше Әлфия белән матур итеп хезмәт салалар, җәмәгать эшлеклесе дә. Бик күп төрле яклап килгән куллар, гармон күңелдә, җыр уйда гына түгел, бүген җиһаз белән бик каты булышам дип әйткәннәре дә, аның инде әгәр дә эшкуар гына дип әйтсәк тә, ничектер дөрес булмас иде, катгый кебегрәк. Мин әйтер идем, бер агачта күпме җимеш, бер инештә күпме дулкын, бер чәчәктә күпме таш. Бу кешедә шул кадәрле сыйфат. Ишетәсегез, ныграк беләсегез килсә, эшләрегезне калдырасыз да якынрак килегез. Исәннәрмесез, хәерле көн. Исәнмесез, Хәерле көн, Зифа Галиевна. Безне, конечно, бу дулкынландыра. Шушы кышның беренче матур көннәрендә сезнең белән шулай очрашып, шейләр эчеп, матур итеп шушындый матур шәрбәт рестораннарында чакырдыгыз безне. Рәхмәт сезгә зур итеп. Менә безнең кызларыбызны, безне шул якын күрәсез. Шуның өчен сезгә инде иксез рәхмәтләребезне белдерәсем килә. Һәм тамашачыма үземне бүгенге көндә күрсәтәсем килә. Ничектер шушы тапшыруда да күзгә күз карашып, матур итеп сөйләшеп утырасы килә бүген. Мин бүген, хәтта гәрчә артистлар белән күбрәк сөйләшкәндә дә,
аз гына вәгъдә бирәм, күбрәк үзләрен сөйләтәм. Шул кадәрле кызыклы тарих көннәре, еллары Радик Гыймазетдиновның җилкәсендә дип әйтәсез. Киттек балачакка. Кемнәр гаиләсендә беләм эшәүләр һәм үзе сөйләсен әле. Рәхәтләнеп тыңлыйм. Мин гади семьяда тусам да, инде әтиләрем гади түгелдер дип уйлыйм. Алар инде бергә шулай кавышканнар, Уфа каласында кавышканнар. Минем әнкәйне Сәрия Фараховнан инде тәкъдим ясай, алар өйләнешәләр. Алар 66 елны кайталар, 68 елда мин туам. Әти өчен инде бу бик нык олы бәйрәм була. Өй салып яткан чагында бу алып кайта фәлән элек бит инде яшикләр белән ташыйтын эчемлекләрне, шуларны алып кайтып, теге ниләр балта осталары бер атна ял итәләр инде. Малай кайткан гаилә, матур гаилә. Шулай бит. Һәм шунда кемнән күчкән соң бу җыр? Баян җене кемнән калган? Әти ягыннан, әнкәй ягыннан. Бу сәнгатькә минем килү нәрсәдә? Ул килә эштә бар моң, эштән килә. Нәрсәдән дип уйлыйсыз? Ул инде минем картәтәй була, Закир Мулла. Закир Мулла, картәтәйнең әтәсе Закир Мулла. Гыймазетдин ул үлә сугышта. Картәтәйнең әтәсе үлә. Аның әтәсе Закир Мулла була. Ул озанчы була. Без инде шәҗәрә белән бик менә соңгы елларда хәзер юк шәҗәрә менә онда менә безнең. Менә бу да Ширкүлнең тарихы бит. Илдус Тимерханов. Бу да Ширкүлнең тарихы, Илдус Тимерханов. Монда безнең нәсел турында тоже күп язылган. Бу китапта безнең каян килгән. Мөхәммәд Закир озанчы була. Ул инде Коръәнне яттан белә. Яттан белә. Элек бит инде 37 елны аны алып китәләр, репрессия буенча аны атып үтерәләр. Ул бүтән нәрсәне белә, ул җырлаган була, именно нине Коръәнне җырлап кешегә сөйләгән була, манарада, шул мәчет манарасында ул азан әйткән була инде. Мин уйлыйм инде Радикка шул яктан күчкәндер. Күчкән башта минем әтәйнең апасы иске җырларны бик матур моңлы җырлай торган, аны без тыңлай торган. Шул вакыттагы берәр җыр хәтердәме? Яшьлегем бер узгач кайтмый ул яңада. Шуннан менә шушы җыр иң беренче. Радик, менә тарих ягыннан сизелә, шәҗәрәне кемдер төземәсә, Радик Гыймазетдинов үзе төзесә дә шулкадәр тарихи телмәрлектә осталык бар. Ләкин мин Радик Гыймазетдиновның теге дулкын булып килгән халыкка кызыклы музыкаль рәвешенә тукталасым килә һәм әлбәттә булмый мәктәпсез. Мәктәптә һәр вакытта елгыр егет беренчеләрдән булып, укытучының уң кулы булып йөргәндер һәм хәтта син мәктәпне биткән мәктәп ул үз заманында фирма булып кына салынган булган. Мәктәп еллары мин инде 85 елда мин әлегә минем өчен иң беренче бәйрәм шул булды. Мин истә шушы вакыт син август айлары син беренче класска укырга барасың икән дип. Шул хәтле балачага уенчыклар бар бит инде. Хәмин әйтәләр, син ди балачага дөньясы белән бүген прощаешься. Шын табип бойма. Шул кадәрле табипларның йомшак күңелле булганнары. Менә искиткеч үзе бер дөнья. Муша түбәсенә менеп куйды. Әти ул теге тыштан шундый усал күренсә дә, ул эчтән кыймшак кеше. Якын әйтик халыкка шулаймы? Һәм аның усаллыгы күбрәк өйдә кайсы вакытта килеп чыга. Элина белән дә сөйләшик әле. Элина бер яклап Юлия, ай кызлары, әти кызлары шынында. Алжап кайтканда. Араганда теге. Эше дә күп бит инде, аның өстендә күп теге мебельный да, стоматологиядә, аптекада, хәзер инде җырда өстәлдә шулай арып кайтканда ул инде күз яшен сезгә күбрәк күрсәтмирәк төшерәме? Әллә яшерепме? Әллә инде күренеп менә бүгенге кебек ургылып китәме? Юк, күрсәтмәй. Бер кашанда күрсәткән юк. Бәлки студияда җырлап торганда күбрәк китәдер әле. Студияда да китмәй. Менә шулай кешеләрдә, кунакларда күңеле тулып китәргә может. Берәрсендә. Бездә шундыйрак ул кызларым да шундый күңелләрендә нык нечкә кешеләр. Шуннан киттек инде теге уенчыклар белән хушлаштым. Хәзер булар белән хушлаштым. Мин кирип куйдым Муша түбәсенә. Ул булды Аклы каралы, кино каралы кебек. Үш арыш капчыгы. Караланың уенчыклары күп. Уенчыклар. Үзем эшләйдем. Менә трактор эшләйдем, шунда агачта, нидән, нәрсә килергә эшләмәйдем инде. Менә хирург. Кул бар инде. Ансы мактанып әйтмәйм. Шуннан соң мин кирип куйдым, киттек беренче класска бит инде. Беренче класста бик матур. Бу уже миңа олы
тормышка аяк басу дип атала. Мин үземне шулай дидем. Потом миңа шулай дип әйттеләр, мин үземне шулай дидем. И шушы бәләкәй шак белән мин уже хушлаштым. Мәктәптә яхшы укыдым, Радик. Мәктәптә яхшы укыдым дип әйтәсем генә килә. Мин инде директор школы малае бит. Бездә яхшы укымаска дигән әйбер юк. Бездә укыйсың. Укымай кара. Укытачакмын. Кырында директор школа отырсын да, тегендә бер төрле итеп сүгә. Кайткач икенче төрле итеп сүгә. Менә бит ике нидә эшләргә кирәк, шулай яшәдек. Син беренче булырга тиешсең. Фирмага төшәсең икән, син беренче эшләргә тиешсең. Бер җыясың икән, син беренче эшләргә тиешсең. Әгәр дә син шөгендер эшләйсең икән, бәрәңге эшләйсең икән, сиңа рәтне 12-не бирәбез, кешеләргә 6-ны, сиңа 12-не, син директор школа, син беренче булырга тиеш. Вакыт бара-бара теге патефоннар миңа тәэсир иткән торгандыр дип уйлыйм инде. Бер вакыт күрше кергән, әйдә ди, музыкаль школа ачылган диде. Безнең бер общежитиедә музыкаль школа ачтылар. Шу Шарахмановның заслугысыдыр инде. Әйдәгез барайык, шунда баян кружогы ачылган диде. Аңа кадәр әле уйнап караган юкмы? Юк, вообще. Ишеткән бар. Кем авылда уйныйлар бит, хромкаларда, ниләрдә, күршеләрдә бар. Әти карттан әлдә хәтердә. Ничек инде син баянчы буласыңмы ни хәзер? Без бит Шөриф бурга туган беренче сүзләр. Син Шөриф бурга туган кеше, син Шөриф бурга туган. Шөриф бурга тиешсең. Бу исме инде ул. Буш түгел. Бу гармон нәрсә инде. Җиңел. Синнән булмай. Шулайрак бит инде. Элек шундый инде. Бу әти карт әйткән, яра булмай икән, булмай диергә була бит инде. Юк, мин әзрәк каршы барганмын әти картка. Шуннан соң инде әкрен генә уйнап, теге мәктәпкә әнкәй анда бит үләү булгандыр инде. Әнкәй акчаны күчереп баргандыр инде. 2 елдан соң миңа гармон алып бирделәр. Беренче 100 тәңкәгә без әнкәй белән икәү барып алдык. Безнең техника магазины бар, Яркәйдә 100 сум. Эленона кунагыбызны әтисенең теге күләгәсендә дә, рәхәтендә дә сөйләгән сөйләмнәрендә бергә шул тормышны үткән кебек сизелеп тора. Күзләрендә ялкын очкан. Мондай әти белән ничек яшәү? Гомумән менә көн барышында иртәдән кичкә хәтлек. Әйдә әле без сезнең өйегезнең ишендә сезнең күзләр аша кунакта булган кебек булыйк. Ничегрәк мондай әти белән? Без әтине күрмәйдек дә инде, ул гел эшләйдер. Иртәннән китәдер, иртән менә истә безне гел минем апайымны да, мине дә ул иртән үзе алып, эшкә барганчы безне садикка, мәктәпкә илтеп куядыр үзе. Папаның шулай илтеп киткәч, менә папаны әйтәдер бит инде, усал шагы бар дип. Без аны сразу күзенә карайдыр, та аңлайдыр. Значит, папа белән сөйләшергә әле кирәкмәй, тын гына утырасың. Ул әзрәк теге усаллыгын күрсәтә дә, потом тынычлана. Менә директорлыклары психолог. Бәләкәй чактан өйрәнгән инде шунда. Шуннан соң иртән бер ап китте дә, безне күп тапкыр булды ул хәл. Күрәбез бит инде, папа шулайны ашыга, безне дә илтергә кирәк бит инде. Без бер сүз дә әйтмәйбез, бу китә. Бөтен трасса якларына чыгып китә. Мин әйтәм, крән генә пап, әйтәм, син безне оныттыңмы ни илтергә димен. Сез дә бармы әле дип. Рәхәтләндереп йөртә. Рәхәтләндереп йөртә. Алай Уфадан да йөреп калткан бар инде. Уфадан да йөреп кайтты. Ул ярады бүген мәктәпкә бармыйсыз. Бер киткәч киттек, безне циркларга алып барып, теге торговый центрларга кертеп, безне шулай Уфада йөртеп алып кайтканнары күп тапкыр булды. Шулай дип үскән вакытларга туктый, Эленаны да матур итеп сөйләтә, әңгәмә безнең җылырак ягы булып китә, сезнең гаиләгә бара-бара. Ләкин бер сөйләшкән вакытта халыкка да ишетергә, ничек әле ул теге баяналарга барам дип матай алып кайткан? Йөрим концертларга, олы кешеләр инде. Мин бәләкәй генә гармонны көчкә күтәрәм, алар олы кешеләр миңа җырлыйлар. Шулай җырлап булам микән, шулай уйный алам микән дип үзендә уйлыйм инде. Киттек гастроль белән, хәзер инде алар олы кешеләр тоже. Киттек гастрольгә тагы бер авылга. Әйдә дә ашарга керәбез, хөрмәт итәләр безне. Бәкергән иктегендә карасак, бер абзый гармонда уйнап утыра. Олы гармон, вильтмайстер, кора, әлдә хәтердә инде. 12 регистр шутлап чыктым мына. Шуннан моны сатам диде, 800 тәңкә диде. Хәзер моңа бит күзләр моңгайга менде дигән кебек. Моны аласы килә. Кайттым да хәзер әнкәйдән сорайым бит инде. Әйдәгез алып бирегез 800 тәңкә генә тора. Юк, мин дисем, хәзер буларның бит әти алып бирер иде. Аның ишендә булган мине инженер итү, механик итү, анда белмәм, техника кешесе итәс килгәндер дип уйлыйм инде. Шуның инде алмадылар бу гармонны. Җәй көне
Мин 3 ел эшләдем, помощник компанияләре булып. Хәзер монда эшләдем. 800 тәңкә акча эшләдем. Помощник компанияләре булып. Күңелдә теге тора. Күңелдә теге тора, теге гармон. Акча җыярга. Теге 800 тәңкә бар. Теге акчаны алдым. Әйе. Ничек итсәк киттем, теге әтәш дигән авылда, әтәшкә бардым да, теге абзыйга кирдем, бу гармонны саттым ди. Хәзер бит инде, әрнүе. Менә монда җылар инде, җыласы килмәй, потому что гармоным бар. Хәзер гармон бар. Хәзер гармоным бар. Шуннан соң инде кайттым да, әзмә күп вакыт үтмәде, туктамый икән. Бу 800 тәңкә нәрсәдә эшләтергә кирәк, техника магазинына, шул ук теге 100 сумга гармон алган магазинга бардым да, Минский матай алдым да кайттым тегендә. Гармон шигит, уже гармон тартып, матай белән шулай дип йөри башлады. Уже Шерик күлдән яркегә кичкене матай белән чыгып киттем. Башта велосипед белән йөрдем. Минем Әлфия кырына. Башта велосипед белән йөрдем. Аннан соң матай белән йөри башладым. Әтинең кызык якларын сөйләтә, шул ук бер тормышта кайнысы килә иде. Бүгенге көнне 2 бәбигә әни дә син. Бәлки генә теге машиналарда йоклап калган кыз, ана берәү балачак белән ничек хушлашкан бит. Капшык уенчыкларын күз яшьләренә төелеп сарай башына мендергән кебек синең дә матур балачаклар үткән вакытта бер вакытта килеп әти-әнинең карары булган. Үзем бик аңламаганда фортепиано классына. Биргән ничек булды бу? Менә музыка бит дәвамын ничектер сезнең бәйләп куясы килә. 5 яшьтән үк мине музыкальный мәктәпкә бирделәр. Мама да ул биюче иде, бәлки чактан ук диярсең. Биюгә йөргән, папа бит инде баянда уйнап. Гәрчә йөргән, икесе дә медицина институтын тамамлаган белгечләр. Тыңлыйбыз артынан. Мин музыкальный школага килгәч 5 яшьтә мине инде вокалга да бирделәр, фортепианога да бирделәр. Мин аны нык яратып йөри идем. Папа да миңа әйтәдер инде теге, юк, син миңа рөхсәт итмәделәр, мин сиңа рөхсәт итәм диядер. Шуннан соң 5 яшьтә вокалга йөргәч, теге күргәннәрдер инде минем теге җырлай белгәнне, конкурсларда күп участвовать итәдерик, бөтен мәктәпләргә йөри идек, лагерьларга йөри идек, мин җырлап йөри идем инде сольно. Илеш сандугачы дигән конкурсларда да участвовать итәдерик, җиңәдерик. Шуннан соң мин шулай пап шикелле ташладым музыкальный школаны, но үземнең желание белән түгел. Мин шундый нык активный бала идем. Теге мин яратмай идем җирдә уйнарга, мин ярата идем түшәмгә менергә, түбәләргә. Малай булып әллә туасы булгансың икән. Шулай булгандыр. Әти уенда шулай булган инде. Язмыш белән инде матур кыз биргән, бүләк иткән бу гаиләгә. Шуннан соң бер абзар түбәсенә мендем дә, антаниядыр буралар бар, шул буралар белән уйнарга ярата идем инде мин. Менә дирим, төшүн яратмай дирим. Шуннан төшөлмәгәч бәлки бит инде. Шуннан соң икенче бәлкирәк түбәгә сикерергә булдым. Анда түбәләрнең арасы бәлкеш кенә иде, сикеререм, ләкин аяк шуып китте дә килеп төштем ниләргә генә. Анда тәрәзәләр торадыр иске. Шул пыялаларга гына килеп төштем дә, монда олы шрам да бар әле. Менә балачак. Миңа рөхсәт итмәделәр музыкаль инструментларда уйнарга. Юк, рөхсәт итмәгән түгел, 3 бармак йөрмәй башлады. Шул сөйтеп югалды безне. Әле генә теге восстанавливаться итеп беткәндер дип уйлыйм инде. Хәзер но озак барды восстановление. Без инде мин сразу аны туттым да карадым да, монда барлык түгел, Уфага киттек. Монда 17-нче больницада әле 12 сәгать тек сухожилияларын, бөтен нервларын. Шуннан инде без фортепиано уйнарга кирәк бит. Без каршылык куймадык. Наоборот, эшләргә кирәк ул. Техникасы бит, бармакларны йөртергә. Нәрсә эшләп тор шул ки без запретны куймаганбыздыр. Күңеле үзеннән үзе кайтып киткәндер дип уйлыйм инде. Вокал отдельный югы андый. Җырласың килсә, синең берәр музыкаль инструмент рәвештә әйтмәй инде. Кем тормыш иптәш икән диярләр, бу шибәркәйнең кияүдә түгел микән дип егетләрдә карый безнең туган телне. Ләкин минем әйтәсем килә, кияүле бездә, кияү музыкаль яктан гына түгел, булай да нинди һөнәриясе һәм ул Илешнекеме кайсы якныкы? Ул шулай ук Илешнеке. Без Белекәй чактан күрше булып үстек. Исемен дә әйтик. Денис исеме. Денис. Сәлам юллыйбыз. Ул миннән 6 яшькә улырак.
Билекей шақтан күрші болып өскеш, мама билекей болғанда аңа қолдырадыр енді. Қорап тұралы Еленочканы. Қарап үстірген. Қорап үстірген. Мен де аларның 2 этажлы үй бар, шу лестница белән, шу лестницада гел йөрергә яратадыр инде синде. Моналай йөридер инде. Әлеге дә һаман менәргә кирәк берәр җиргә. Моналай йөридер инде билекей шаклап, соклап ди, әлдә шулай йөрим ди. Әлдә шулай яшисез. Әлдә шулай яшибез. Күпме дуслашып, белгәч инде бер-берегезгә хисләр барын, күпме йөрдегез дуслашып? Башта дус булып кына йөрдек, ә менә йөрүен 2 еллап йөргәнбездер инде, шуннан соң ул тәгъбир. Бәйле син бүтән егетләр дә күрми калып кына шул бер генә егет үстереп карап, шуңа гына гашык булып шулай. Юк. Җегетләр күп йөридер инде. Сиренадалар. Арасында син шул кадәрле караулы булган өстенә арада әзрәк җегетләр дә булды, ләкин шамадылар. Сиренадалар җырлап торалар, гитараларда керәләр. Папа карайдыр иде, майтырып кенә, юк, бу ни, бүтән йөрмәсен диде. Икән тыңладыңмы? Бер тапкыр. Кияүшәпме? Радик. Кияү шаккатмалы, үзебезнең яктан Ширекүлдән. Безнең әти-әниләр бергә, алар бер мәктәптә эшләп, аларның карт әтәйләре инде. Габит абый, Бәһия апа, алар тоже мәрхүмнәр минем әткәм кебек. Безне укыттылар, шуларның тукымы. Элекке халык шундый дөрес әйткән әйбер барыбер да алга килә бит. Нәселен бил, ерактан күр дигәннәр. Нигезендә кем? Дигәннәр. Менә әле әйтеп утырасыз горур рәвештә, бигрәк тә балалар да әйбәт матур итеп яшәгәч, бәхетле гаиләдә 2 бала үсә. Шулай итеп дәвам итәбез. Һәм минем иштәсем килә, медицина институты шул гармон арасында, техника арасында, яланнардагы хезмәт арасында ничек сайланды? Миңа шундый тәкъдим керде. Әйдә улым, син бар врач булырсың. Кем икәнен, лечебный дело самое престижныйга барырсың, әйдә. Безнең районга кайтырсың, безне карарсың. Иң беренче шул. Безгә кайтырсың, бездә торырсың, өйдә торырсың. Менә шушында яркәйдә эшләрсең, хирург буласыңмы, врач буласыңмы, син шушы институтны тамамла. Киләчәкне билгеләп шундый Алар юл билгеләйләр иде. Элек шулай иде. Алар әти-әнки ничек әйтә, без шуны тыңлайдык. Элекке кеше шулай иде. Тыңлаучан да бала булган бит бу Радик дип утырам мин. Элек бөтенесе шулай иде. Мен инде белмәем шундый кешене әти-әнкине тыңламаган. Элек шулай аның карашы. Хәзер инде 100 тапкыр әйтергә дә можсың, тыңламаска мож, ишетмәскә мож. Буларга түгелдер инде, булар 100 тапкыр әйтергә. Булар минекеләр. Булар инде алар үзләре әти шулай ди. Ак халат кигәндә хирург булганда да һаман җыр белән ара өзелмәгән. Бу ниләр белән бәйле булды? Чөнки гармон килеп чыкты. Күрше гармон алып кайткан Талиан гармон. Аны тотып карадым да, уйнадым да, ки чыкты. Бетек монда уйнап була. Киттек, әйдә ди ГКЗ Башкортстан элекке нефтяник. Шунда ди ачылган кружок. Шунда барабыз. 12 кеше өр-яңа Талиан гармонда концертлар куя башладык. Менә шушында хәзер миңа тагы теге моң керде. Ничектер? Ул китеп тә бетми инде. Китеп тә бетмәгән. Дулкынланып кына тора инде. Кар укыйм. Шуннан соң беренче курсны ничек итсәк иттек дип әйтелмәйм. Биттек, әйбәт. Экзаменны досрочно бирделәр. Бөтенебезне курста 200 кешегә бөтенебезне алып китәләр. Яртысын җегетләр бит инде. Армияга алып киттеләр дә куйдылар. Армиядә тагы тегендә гармон бар. Клубта гармон бар, тегене белән уйнайм. Хәзер солдатларга уже урысча ниләр куябыз. Мәсәлән, кызык. Мине уже тоже алда, сәхнәдә. Кайттым, 2нче курска барайым дигәнем август айы. Троллейбуста очраттым теге җегетне тагын. Менә ди мин ди Саратовка укырга китәм ди. Нигә военно-медицинский академиягә ди. Германияга барырга кирәк гармончы итеп ди. Гармончы юк ди. Германиядә хезмәт итеп кенә кайткан. Германиядә хезмәт итеп шул вакытны сөйләйм. Хезмәт итеп кайттым. Хәзер киттек шул хуттан ректорга кирдек. Менә гармончы бик әйбәт уйный. Теге студентларны алып бара. Аны менә уйламаенча миңа костюм тегергә бирделәр. Миндә дә акчалар сорадылар, инде аларны да табып бирдек, өйдән чыгып алып кайтып алып килеп бирдем. Һәр мине уже алып киттеләр
неге стройотряд белән тегендә опять гармун Шул ук хезмәт иткән илгә? Шул ук хезмәт иткән җиргә бардым. Гармуннар тотып шаккатмалы Галлига барып, кире Карл-Маркстадт дигән городына барып, шунда бик кызыклы үзем өчен инде бәйрәмнәр эшләп кайттым шул вакытта инде. Бөтен халык көтеп тора радикта кайчан Зифан Агаева тагын бер рәхәтләндереп җырлатыр икән дип тыңлыйбыз. Әкреңгенә сизелде яшьлек елларында, күңелем һичтә картаймый, һаман да сөйләгедә. Картаям инесем аңгайлар сырланса да, үтте яшьлек елларым, җырлардай җырламаса да. Картаям инесем аңгайлар сырланса да, үтте яшьлек елларым, җырлардай җырламаса да. Тәкәй алганы. Шуннан соң шул урамда тәкәйне эзләп йөрим. Мен бу кызны күреп калдым, бик матур кыз, моңа бирә сугала ди. Хәл дә истә. Күңел тула да куя. Шуннан соң яра. Шуннан соң күңелгә ятты. Булар подружкасы белән киләләр, хәзер ансы Германиядә тора, аның кырына барып, мен инде подружкасын утыртадыр, шушы Денисның Илшат белән бергә укыдыр инде. Денисның абыйсы була инде. Денисның абыйсы икенче велосипедта, Әлфияны утыртадыр. Булар бөтенләй буталанышып рәхәт тормышта яши. Шуннан соң мин теге Германиядә яшәгән подружкасын утыртадыр. Ул теге минне сораштырадыр, мине аннан сораштырадыр. Шушылай итеп танышып киттек. Радик, бик күпләр аңламый калдылар. Мин генә беләм, Абзалова булгач, үзенең кыз фамилиясе Абзалова һәм әтисе Әлфия кушкан. Әлфия кушкан, ул инде кушканда 3 көн буена Әлфия Абзалованың шушы җырларын 3 көн буена бүтән подъездга бүтәнесендә яфалап бетерде дип сөйләйләр. Менә шул Әлфия бер атна буена әйткәннәр осталар белән бергә. Булар 3 көн. Әти каршы шулай дип. Ничә ел яшисез? Аллага шөкер 35 ел. 35. Әти-әнинең мәхәббәтле, матур тормышы күренеп тора. Тирәякка күңеле тулып тора, хәтта сөйләгәндә дә бу үрнәктә сез дә яшисез бит инде. Бүгенге көндә бер-берсенә мөнәсәбәтләрендә кайсы яклары күренә. Үзе дә аптырап утырсын әле. Әйдә әйтик барысына да. Ничегрәк аларның рәхәт, менә аларның үзләренең генә ысуллары бармы бер-берсенә җылылык күрсәтә торган? Ничек мөрәҗәгать итәләр алар бер-берсенә? Нинди мөнәсәбәтләр? Безгә шаярабыз бер-беребез белән, мамада, папада без теге безгә кайбер кеше килгәч аптырап та карап тора. Теге сез үпкәләмәйсез дәме? Не үпкәләргә дибез, без шаярып кына бер-беребез белән подкалывать итеп, шулай шаярып яшәйбез гомер буе. Теге мам белән папаны да без Бликей чактан ук шулай итеп беләбез. Аларның мөхәббәтләре менә сүнмәгән әлегә хәтлемдә. Бер-берсенә ничек мөрәҗәгать итәләр? Үзе әйтмәскә мөмкин әле, тыңлап торсын әле үзе. Матурым, алтыным дигәннәре юк. Радика ди. Радик түгел, Радика дип йөртә. Әлфиюшечкам дип йөртә. Әлфиюшка дип йөртә. Ширкәттә тумагач без инде ул хәтлек. Сивилли гаилә икәннәр. Радик үзеннән әйтәм. Мин әйтәсем генә килә, әле дә без бакчада теге алмам, матурым, шибәрем, күз нурым гел шушындыйларда гына. Әле абзарга кергән юк теге хайваннар диләр. Аллага шөкер димәм. Аллага шөкер. Кемдер әйтә инде менә бер ничә елдан шушындый гаиләләр минем әлеге вакытка хәтләнде юк. Алмам шибәрем, Әлфиюшка васнаным гел шундый. Һәм адымнар белән, гаиләгә салынган тырышлык белән күренә бара, бер-берсенә булган мөнәсәбәт. Алай гына да түгел, әйтергә кирәк, стоматология бүлеген ачып, хирургиягә аерым тукталып сорау бирәмен. Хәзер бүгенге көндә Әлфия ханым аны җитәкли, һәм чын-чынында халыкка хезмәтнең бер өлеше бу күңелне бүлеп, хәзер инде аңа чын-чынында калдырып бу өлкәне, инде бу җиһазландырулар белән бу куллар ниләр генә, бу баянда да уйный торган бармаклар, мин әйткән идем, бер агачта күпме җимеш. Менә кайда ул бер инештә күпме дулкын җиһазларга барып җиткәнче, мин сорыйсым килә 25 ел хирургиягә хезмәт, ак халат киеп. Әйткән бит әле баягына сезгә юл күрсәтүче шәхес.
Минем кебек булырсың, ак халат киерсең дә, менә рәхәтләнеп түрдә генә утырсың. Күңел тынышмы эшләгән еллар өчен? Кызыклы гына мизгелләре, истә калганнары бармы? Әйтеп үтәрек, һәм бик каты авыр булган операциялар хәтердә яшиме? Күңел тыныч, чөнки 25 ел буена халыкка хезмәт иттем. Аның хәзер бит инде медицинал сфера услуг дип атала бит инде. Без всегда беренче тордык, дежурстволар, беренче тора хирургия, авыр вакытлар була. Иң авыр вакытлары төнне торып, шушы кешене исән калдыру, иртәнге хәтле түздерү, ничектер аңа үзенең ярдәмен күрсәтү, кулдан килгәнчә иң мөһиме булып торды минем өчен. Мин шул вакытларда уже гармонны, җырны кырыйга куйдым. Иң беренче шушы эш белән мавыктым. Радик, җиһазлар, буларга да юктан гына тотынмагансың. Көннәрдән бер көнне нинди күңел этәргече бирде менә синең бу юлда хезмәт саулыгың бик файда китерергә мөмкин. Әнкәй яклап, тагын нәселдән килгәндер. Әнкәй яклап, аның әтәсе балта остасы була Уфада. Шу 40-й завод, безнең нефтеперерабатывающий завод бит инде, алар шунда тәрәзәләр куеп, оконный рамалар эшләп, ул вакытта ул балта остасы була. Аның турында әнкәй гел сөйләй торган. Менә шунда китә, аның балтасы бар, пычкысы бар, менә шуның белән әллә нинди шедеврлар эшләй дип сөйләй торган иде. Бер караем бер вакытны, бәләкәй чагында әнкәйләрнең йоклаган кровати тимер, элек бит инде менә монда тимер сиртмә кровать бар иде. Менә булар монда йокларга тиешләр. Аның бик уңайлы кровать инде ул. Буларга кровать эшләргә булдым, агачтан. Беркем әйтмәгәнгә. Беркем әйтмәгәнгә, үзем агач табып, аның технологиясе бик күп икән нәрсәләрдер эшләп шунда. Буларга кровать эшләдем. Ничектер инде бу кроватьны, видимо, шыгырдадым икән инде ул. Алар яшь булган бит ул вакытта. Миңа кертеп куйдылар, минем бүлмәдә. Мин карты белән икебез бергә шушында. Шушы кроватьта мин әле үзем эшләгән кроватьта яшәп яттым. Шушы кроватьта йоклап яттым. Шуңа матрас куеп, менә иң беренче эшләгән. Шуннан инде эшкә кайттык больницага. Главврач чакыра безне. Радик, сезгә квартира бирәбез ди. Без миңа квартира кирәк, минем кулым эшләй, мин үзем салам өйне. Мин уже эшкә кайттым. Беренче кат иштән мин фатир бирәм дигәндә. Минем үй салынып беткән иде. Мин үй салынып беткән. Бүтән гәрмишләрен, кырыйларын, бүтән нәрсәне үз кулым белән эшләдем. Ул вакытта кисәргә дә әйберсе юк. Нидә? Минем үй монда республиканский бер конкурс булды, беренчелек урынны алды. Әле дә минем үй бар. Сез менә Илешкә килсәгез, мин аны ул өйне күрсәтәләм. Беренче эшләрем инде агач буенча инде. Шуннан соң шушы агач тагын тартыла бит инде миңа ничектер. Мебельнилар элек ачыладыр. Шәхси эшкуарлык бик ачыла башлады. Кемдер мебельне ачкан икән, ничектер шейләр икән. Шуңа бер төр тартылдым. Тукта эшләп карайм әле моны. Иң беренче ниндидер җиһазлары. Беренче кайтты да, әйдә синең белән мебель эшләп карыйбыз ди миңа әйтте. 4 өстәл эшләйбез ди, зәңгәр өстәл без синең белән эшләдек. Менә заказ булгандыр. Иң беренче аңа хәзер 25 ел. 25 ел уже да. Заказлар бармы? Заказлар әлеге хәтле менә бер ай алдан минем заказлар, бер ай. Бүгенге көнгә менә билеп калыгыз. Бер 15 ләп заказ. Радикны экранда гына карап утырмагыз. Шуңа инде җиһаз кирәк булса. Аллага шөкер, бу 25 ел эчендә Илеш районында бер 15 ләп кешене мин эшкә өйрәткәнмендер мебель буенча. Мин җегетләргә әйтәм, эшләргә мастер-класслар эшләргә өйрәнәсез икән. Менә сезгә эш, менә сезгә үзегез, башыгыз, барыгыз эшләгез. Шушы җегетләр әлеге минем конкурентлар булып торса да, алар инде мин аларны яратам, миндә эшләделәр, алар миндә өйрәнделәр. Менә 15 ләп җегет бар. Искитәрлек менә теге якта утыралар, Радик беләсең, бүләсендә килми. Бүлеп торырга бөтенләй теләк юк. Зифаник хирург буларак бер тапшыруга чакырсын иде Радикны. Җиһаз ясаучы буларак бер тапшыруга, сәнгать әһле буларак бер тапшыруга, гаилә башлыгы буларак бер тапшыруга чакырса әйбәт булыр иде. Дисез икән, әйе димен. Чөнки искитәрлек менә ничек иттереп тапшыруны әйтеп бетмәк кирәк. Идә нинди җиһазлар әти ясаган куллар белән бүгенге көндә. Бүтән менә минем үземнең Уфада квартирамда диван, мягкий мебельләр, шкафлар, кухнялар, балалар йоклаган кроватьлары бүтән өстендә папа эшләгән.
Менә бит. үз кулы белән. Ул бит экономияда дигән сүз әле. Һәм инде матурлыкта. Үзебезнең өйдә шулай ук. Анда мебель гына түгел, анда ишекләре дә, түшәмләре дә весь үз Мен кулы белән инде эшләгән. гипстан лепниналар, Әйе. үзем каминнар, менә минем Парканат дигән бер клибыбыз чыкты. Клипта безнең өйнең эше бар инде. Анда без нәрсә күрсәтелгән. Аны мин үзем куллар белән эшләдем инде. Гаилә ничек ял итә? Менә эшләтәбез дә эшләтәбез килгәннән бирле студиядә Гыймазетдиновлар ничек ял итә сезнең гаилә? Әти дә әйтер. Папа безнең ял итә белмәй, дөресенчә әйтмәшләй. Без бер акай ял итәргә китсәк тә, ул шулай ята. Менә әлегә хәтлем истә, пляжда ятабыз. Байта, уф, ти, ди шул гомеремне, вакытымны булай гына уздырам инде мин бит ти, ер киемдә эшләрем бу вакытны, ди. 10 көнем минем менә югалды, ди. Шуңа ял итәбез инде өйдә, ял көннәрне, суббота, воскресенье, балалар да кайткач, папаны җибәрмәйбез бер кая. Нинди карт әти? Нык шәп карт әти. Балаларны ганы ярата. Без менә Еркидә яшәрик, безгә мәктәпкә монда гына йөрсәк ярый, монда гына калсак ярыймы дип әйтәләр. Нәрсә теләйләр, шуларны веш алып кайта. Без тау шуасы килә, без дисәләр, тавында эшләп бирә. Качелида атнасым килә дисәләр, икенче көнне качели тора. Без әле бу тапшыру барышында Юлияны бик искә алмыйбыз, чөнки безнең янда ул юк. Билгеле, бит инде үзенең эшләре бар. Үзе без өченчесендә кырга утырсак, әти бигрәк тә бай булып утыр иде ике кыз белән, ләкин инде Элинада нинди сыйфатлар, икенче кызында да Радикның шундый сыйфатлардыр дип әйтәсе килә. Юлия турында җылы сүзләрдә әйттерик әле. Икесенең охшаган яклары һәм охшамаган яклары. Кызларның. Юлия безнең тоже менә Илина кебек сөйләштермләнме шундый. Үз сүзле ул, минем күбрәк гадәт бар. Тоже аның эшендә нишкә күңелле ул. Охшашлармы? Алар бер-берсенә юк, Юлия әзрәк кенә хылкы вспыльчивырак, но эзлекле, дөреслекне эзләй торган. Ул коммунист булса, элекке коммунист заманнан булса, ул иң беренче коммунист ул булыр иде. Ул күргәндә дә шулай ук күренә. Шундый, аның әйткән сүз, аткан ук, үзенчәлекле. Илина, алар инде берсеннән берсен айыра алмыйм мин. Мин яшамаганнар инде, мин әйтәләр штансыз диләр инде. Тегә, алаксып бирә. Соңгысын бирә торган. Әйе. Ну, бу яктан алар үзләренекен тоталар, Уфада яшәп яталар. Бүгенге көндә нәрсә эшләсләр килә шуларны шейләр. Аллага шөкер дим. Бүгенге көндә мин алар белән бик шат. Гәпләшү булганда кем өстенлек ала? Мин инде үземнең фикеремне мин беренче булырга тиеш, минем нәселдән килгән. Әти әйткән шулай, мин шулайрак, ул инде аста булып иплегенә, җайлыгына итеп, уларны тиешле дип кабул итә. Тиешле итеп кабул итеп, соннан үзенекен барыбер сүз итә. Мине җайлап, мойлап, шулай итеп бергә тагын бакчаларга керәбез. Тормыш девизы нинди? Радик Гыймазетдиновның бүген. Максат балалар өчен яшәү, аларга үрнәкле карт әти булу, үрнәкле әти булу. Иленага да соңгы сорауларның берсе әти белән килгән тапшыруда. Аның өчен генә дә түгел, гаилә өчен. Әтигә, әтине яраткан тамашачыларга, әтинең кулыннан даваланганнарга, әтинең кулыннан матур җиһазлар алып, йортларын ямь итеп яшәгәннәргә ни әйтеп калдырыр идең бүгенге көнне? Папа, әтием минем, ул минем өчен генә түгел, бөтенебез өчен дә шул хәтле мотивация бирә. Һәм инде әнием ул минем өчен нык су шикелле. Папа да әйтте инде, ул теге тыңлай ул, яра нык хитрый ул, шундый шын хатын кыз ул. Сәнгать күгендә хәзер Радик Гыймазетдинов дигән шәхес бар. Һәм аны күпләр яратып өлгергән. Бу яклап та әтиең белән горурланасың? Нык горурланам. Аның тавышы, ул башта җырлай гына башлаганда, ул хәтлем тавышын чыгармайдыр идеге, бары әкрен куркытыбрак, шуннан соң тик кенә утырмады, ул күп йөрде вокалларга, укытучыларга, тавышын нык иттереп чыгарып, шулай иттереп матур иттереп видеолар, тасмалар эшләп, социаль челтәрләрен үзе алып барып,
Мен аңа оптырап тұрам енді сенде ул хәтлем энергия демек күн сайын бит ул күн сайын аның сторисы да бар, иртән торасың, сторислары уже чыккан, жырлары уже чыккан. Без аның белән нык горурланабыз. Радик шундый үзенчәлекле шәхес бүген бездә кунакта булды дип утырам, мин дә горурланып утырам. Үзең белән генә түгел, гаиләң белән эшләгән хезмәтләрең белән, халык алдындагы хезмәтләрең белән дип әйтәсе килә. Бик сирәк кенә мондай сорауны куям кунакларым алдында. Үзенә ни теләр иде икән бу кеше? Бирәсе җылысын бөтен галәмгә таратып торган кояш кебек йортыгызның башында. Радик Гыймазетдиновка ни теләр иде? Узганнардан килгән Радикка. Теге 1нче класска барганда бала чак белән хушлашканнан, яшьлек белән хушлашып килә. Барысында үткән Радикка нинди теләкләр теләр иде икән үзе киләчәккә? Тормыш иптәшем белән картайган көнгә чаклы матур итеп яшәвемне теләйм үземнең. Балаларыбыз кырыбызда булсын, бик ерак китмәсеннәр, якындарак булсыннар. Барып әйләнеп кайтырлык, алар да үзләренең йортлары белән яшәп, матур итеп яшәсеннәр. Алар үзләренең эшләре булсын, ниндидер шәхесләр булып үссеннәр, балалар, онукларым кешегә кирәк булып, аларның билемнәре бездән ничектер калсын, бездән инде нәсел буенча күчсен. Менә минем карт әтәем, менә минем картыем, шушындый кешеләр дип торсыннар инде. Үземне мин шундый итеп хис итәм бүгенге көндә. Минем булай дип әйтәсем килә тапшыру ахырында. Туган тел каналына рәхмәтле булыйк. Аралап, әллә кайлардан шундый сәнгати күңелләрне сәхнәләргә чыгарып, халыкка таныта. Һәм бу күңелләрне без ашып укый, икенче яклап бу шәхесләрнең бөеклеген ачабыз. Шуларның берсе бүген аның гаиләсе, кызы Елена белән Радик Гыймазетдиновлар кунакта булдылар. Әйе, бәхет ачкычы кайда икән дибез кайбер вакыт. Язмышым шулай булгандыр инде дибез кайбер вакыт. Төрлечә уйларга калабыз. Авыр кайгылар килмәсен, әйе, җиңелләрен күтәрә алмыйча интегәбез. Нәкъ тапшыру башында башлаган сүзләр белән нокта куясым килә. Баксаң, ике мөһим нәрсә бар икән кыйбла кебек. Берсе гомер, ул бар, безгә бирелгән инде. Ә икенчесе, дөньяга килгәнсең икән, мөмкин кадәрле үзеңнең мөмкинчелекләреңне кулланып, кеше булып яшәп китү. Бу тапшырудан ары башка сүзләрне куллану язылмаган дип әйтер идем әлегә кадәрле. Чөнки искиткеч соклангыч Гыймазетдиновлар гаиләсе тапшыруда саубуллашып, җыр калдыра, моң калдыра. Киләсе күрешүләргә. Яулыкларым әллә синең, яулыкларым әллә синең, чигеләгән юлларым әллә сирин, әллә сирин, әллә сирин, әллә сирин, сирелгән юлларым әллә сирин, әллә Дорогие гости, мы рады приветствовать вас в нашем ресторане «Шербет». Приглашаем вас насладиться вкусом и атмосферой уюта. Познакомьтесь с нашим разнообразным меню, в котором вы найдете блюда для каждого вкуса. Надеемся, что вы полюбите наш ресторан и станете постоянными гостями.